Хайырлы кеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгресының Башкортстандағы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясы фонотасында чыгып килүче Ихлас тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Тырыш, эшчән, бар яклап та уңган булган Башкортстан татарлары өчен гадәттәгечә февраль-март айлары хезмәттә үтте. Нинди генә чаралар булмады бу арада? Инде күпләре турында сез үзегез дә беләсездер әйбит. Қазанны сағынып барам да, Уфаны сағынып қайтам. Әлбәтте инде бу шиғри юлларны күпләрегезнең ишеткәне бар. Һәм аның авторында меңләгән кешеләр хөрмәт итә һәм ярата. Әлбәттә, бу шағир Башкортстанның халық шағыры Әнғәм Атнабаевның бер шиғырыннан сүзләр. Әйткәндәй, якын арада Әнғәм Атнабаевның туған ягы Тәтешле районы Юғары Тәтешле ауылында оңа багышлап һәйкәл ачылды. Һәйкәл ачу тантанасында Башкортстан кунаклары гына түгел, райондашлары, якташлары гына түгел, җитәкчелек кенә түгел, әлбәттә инде Татарстаннан да байтак кына кеше килгән иде. Араларында язучылар, журналистлар, шагыйрьләр дә булды. Рәхим итеп бу турда торак карабызырга тәкъдим итәм. Тәтешле районы Тәтешле ауылында Башкортстанның халық шағыры Әнғәм Атнабаевқа бағышланған һәйкәл ашу тантанасы узды. Тантанада, шарада Башкортстаннан һәм Татарстаннан кунаклар, шулай ук район халқы катнаша. Әнғәм Атнабаевның иҗаты төрле катлам халық белә, иҗаты яши. Публицист та, халыкчан телле шагыйрь дә, драматург та булган әдипнең уннан артык әсәре төрле театрларда сәхнәләштерелгән. Кайбер шигырьләрен күпләр яттан белә. Көннең салкын булуына карамастан, һәйкәл ачылышына берничә сәгать алдан ук мәйдан тутырып килеп баскан кешеләр дә аның чын халық шагыйре булуын исбатлый. Бөтен пьесаларын, бөтен ниләрен, шигырьләрен бик яратып укыйм. Яратабыз. Әгәр дә яратып укыйбыз. Горурланабыз инде аның белән. Шарада Башкортстан һәм Татарстан республикаларыннан шагыйрьнең иҗатташ дуслары, татар һәм башкорт җәмәгатьчелеге, аның иҗатын сөючеләр катнашты. Һәйкәл ачу тантанасын Тәтешле районы башлыгы Фәнүр Шәйхисанов ачып җибәрде. Былтыр ел һуңында Нур театрында зур сарау үтте. Унда һәр белмәгән Атнабай дигән яңа китап чыгарылды бит инде. Шуның өчен дә зур рәхмәтләрен җиткерәм килә Василий Гаязовичка үзенә. Ул үзен презентациясен күрһәтте бит инде. Шагыйрьнең бер туган энесе Мәгдән Атнабаев сүзләренчә, Югары Тәтешледә Курдем авылында Әнғәм Атнабаев исемендәге урамнар бар. Курдемдә Әнғәм Атнабаев музее бик күп кешене җәлеп итә. Тәтешленең төп урамнарының берсен бизәүче шагыйр һәйкәле райондашларының гына түгел, килгән кунакларның да яраткан урынына әйләнер дип көтелә. Күптән түгел Уфа урамына да аның исеме бирелгән. Казан халкы, Казан абыны нык аңа абыны нык турлады, чөнки аңа абыны бер шигыры бар. Казанны ярат, Казанны сагынып барам да, Уфамны сагынып кайтам дигән. Социаль челтәрләрдә Әнғәм Атнабаев иҗатына багышланган сәхифәне оештырып, 14 ел дәвамында алып баручы Юнус Миңмөхәммәтов әйтүенчә, сәхифәне тулыландыруга укучылар үзләре дә ярдәм итә. Хатлар язалары мәгълүматны таратышалар. Башкортстанның халык шагыйре Әнғәм Атнабаев исемендәге төркемне булдырдым контакт челтәрендә һәм 14 ел дәвамында шуны алып барам. Бүгенге көндә инде безнең 18 меңнән артык язылучыбыз бар. Шигырьләрне бигрәк яраталар, халык сорый, төрле-төрле бәйгеләр, флешмоблар үткәрәбез, видеолар төшерәбез. Һәйкәл ачылганнан соң кунаклар әдипнең иҗатын сөючеләр Тәтешле авылы мәдәният йортында узучы Курдем чишмәләре конкурс фестивалының гала-концертына юнәлделәр. Курдем чишмәләре төбәк ара поэзия фестивалендә быел 113 шагыйр, шигырь сөючеләр, җырчылар үзара көч сынашкан. Шуларның 68-е икенче турга узган. Әдипнең әдәби мирасын һәм иҗат эшчәнлеген өйрәнү һәм пропагандалауга зур өлеш кертүчеләрне билгеләр өчен 1999 елда Әнғәм Атнабаев исемендәге премия булдырылган. Шушы еллар эчендә аның лауреатлары дип композитор Алик Лукманов һәм шагыйрә Галия Гыйнетдинова да билгеләнгәннәр. Мин исемен мәңгеләштерү буенча инде аның уйнаган спектакльләренең дискларын чыгарып, шулдан Әнғәм абыйның үзенең сөйләгән шигырьләре һәм аның шигырьләренә язылган сүзләренә, юк, җырларына шунда кертеп инде.
Анга Матнабаев үзенең иҗаты белән, менә шу акка, кара белән язган бөтен иҗаты белән, тулысынча сәнгатькә башлаган гомер белән күптән инде шушы һәйкәл ачылуга лаеклы кеше. Анга Матнабаев премия лауреаты дип быел җиз кыңгырау моңнары көе авторы Василий Хабисламов игълан ителде. Күп еллар элек Әнгәм ага белән Илеш районында бер чанада утырып барганда кинәт кенә язылган җыр халык күңеленә шулай нык керер дип кем уйлаган ди Василий ага. Минем бер куплеты әзер инде ди. Син көй яз ди. Шулай итеп безнең уйлар туры килде инде. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Василий Шайхразиевне Әнгәм Атнабаевның мәдәни миразын саклауга һәм арттыруга зур өлеш керткәне һәм сез белмәгән Атнабай китабын чыгаруда ярдәм иткәне өчен Тәтешле районы хакимияте исеменнән район башлыгы Фәнүр Шайхисламов рәхмәт хаты белән бүләкләде. Бүләкне Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Альфред Дәүләтшин кабул итеп алды. Ел сайын фестивальнең географиясе киңәя, анда катнашучылар саны артканнан арта бара. Шуңа да күрдем чишмәләре сайытмас, фестиваль ел сайын гөрләп үтәр. Атнабайның иҗаты мәңгелек дип ышанып әйтергә урын бар. Уфа фән һәм технологиялар университетында Жанлы сүз республика иҗади эшләр бәйгесенең йомгаклау кичәсе үткәрелде. Бу урында инде педагогия фәннәре кандидаты, доцент, шагыйрә Лилия Рәшит кызы Сәгыйдуллинага аерым рәхмәтләр әйтеп үтәсе килә. Чөнки ул проектның әтисе дә, әнисе дә. Һәм гомумән Лилия Рәшит кызы кул астында барган бөтен проектларда ниндидер үзенчәлекле һәм чын милли рухлы булып килеп чыгалар. Татар филологиясе һәм мәдәнияте кафедрасы тарафыннан 10-нчы тапкыр оештырылучы конкурста осталыкларын күрсәтеп, матур нәтиҗәләргә ирешүчеләр арасында Башкортстанның һәм Татарстанның 39 район һәм шәһәреннән мәктәп укучылары һәм югары уку йорты студентлары катнашты. Борҗыңны безгә бирдең, байлык шөһрәт тапмадың син.
Быйыл башқа елардан ойырмалы боларак, жанлы сөз ижады истолы коллаборатуриясы дәулет тілләрін һәм Башқұртстан Республикасы халықларының башқа туған тілләрін соқлау үстіру мақсатында республика башлығы гранты субсидиясы есебінен башқарылды. Уфа фән һәм технологиялар университетінің тотар филологиясы һәм мәдәниәте кафедрасының соңғы йыллардағы иң уңышлы проекты болған жанлы сөздән тыш, кафедрада төрле эшләр тормышқа ашырыла. Мұнан тыш, тағында біздің жанлы сөз конкурсынан тыш, тағында старт алған конкурсыбыз бар, ол сәнғәтлі оқу конкурсы, мәктәп оқушылары һәм студентлар үшін. Туған яқ шығырияты деп атала. Біз аны 9-шы тапқыр өткәрәбіз. Тағында біздің яңы проектіміз Дүния күрәшәк, ол Сибәғәтов оқулары деп атала. Біз аны студентлар үшін фәнни ғәмәли конференция итеп өткәрә торған идек. Бүгінгі йылны инде біз аны мәктәп оқушыларын да җәлеп итеп, аларның фәнни проектларын яклау рәвешендә үткәрергә җыенабыз. Жанлы сөз ижат лабораториясының бірінші үлеше Уфада күптен түгел ашылған Евразия юғары оқу йұртлары арасындағы студентлар кампусында узды. Балаларны бәйге әзірлеп алып келген татар тілі һәм әдәбияты укытучылары белән үткәрелгән түгәрәк өстәл кысаларында белгечләр дәрес бирү үзенчәлекләре, уңышлы методикалар, авырлыклар белән бүлеште. Авырлыклар инде әлбәттә сәгатьләр саны безнең. Бір сағат әдәбиет, бір сағат татар тілі, қойсы бірлерінде йортышар әдәбиет, йортышар татар тілі. Әмі ләкен біз енді юғалып қалмайбыз, тұрышабыз, нешік болса да енді бұғаларыны қызықсындырыға тұрышабыз, ол енді болсын ма, яңа технологиялар болсын ма, башқа түрлі ижады олымнар болсын ма. Бірнеше ел рәттен районда жеңуші болдық, әйінді регион ара, халық ара олимпиадаларда жеңген оқушыларыбыз да бар. Мен Саетгарева Алия бүгінгісі күнді ол Қазан шәһәрінде оқып жүре. Шара қысаларында оқушылар үшін әдәби әсер язу бойынша мастер-класслар да ұйыштырылды. Сюжеттерді есептеп шығарып боламыз. Быйыл ижади бәйгедә Башкортстан һәм Татарстан республикаларының 39 район һәм шәһәреннән 200-гә якын укучы катнашкан. Җиңүчеләргә шигырь, әкият, хикәя, публицистик мәкалә, фәнни мәкалә номинацияләрендә төрле яш категориясендә урыннар билгеләнде. Проектны оештырып, аңа җан өреп торучы педагогия фәннәре кандидаты доцент Шагыйрә Лилия Сәгыйдуллина сүзләренчә, 10 ел эчендә катнашучылар саны 1800-гә җиткән. Шушы 10 ел эчендә 1800-гә якын бала үтте бу конкурс аша. Шушы 10 ел эчендә 48-50 район шәһәрдән катнашучылар безнең. Шушы 10 ел эчендә без республика конкурсы дәрәҗәсеннән регион ара дәрәҗәгә күчтек дип әйтәбез, чөнки соңгы 3 елда Татарстаннан бик күп катнашучылар безнең. Менә быел да 9 район һәм шәһәрдән катнаштылар, җиңүчеләр арасында да алар бар. Ягъни без форматны да күпмедер дәрәҗәдә үзгәрттек. Быел без иҗади осталык лабораториясы формасына күчердек аны һәм мастер-класслар оештырдык. Укытучылар һәм укучылар өчен 8-9 мастер-класста һәр номинация буенча бик кызыклы мастер-класслар. Монда жюри агзалары алып барды ул мастер-классларны. Бик файдалы да, кызыклы да булды. Киләчәктә дә, әгәр дә җанлы сүз дәвам итсә, менә бу мастер-классларны шулай дистанцион формада мастер-классларны дәвам итәрбез дигән уебыз бар безнең. Быелгы жанлы сөз конкурсы нәрсәсе белән башкалардан айрыла. Быел без аны республика башлыгы гранты исәбенә үткәрәбез. Бу бер яктан объектив рәвештә менә безнең 10 еллык хезмәтнең нәтиҗәсе дип карарга була. Чөнки 10 ел эчендә без бу грантка лаек дип исәплимме. Һәм шушы грант исәбенә булгач, монда бераз форматы үзгәртергә туры килде, аңлашыла инде. Быелгы елда безнең менә быелгы конкурска 189 бала килде. 39 район һәм шәһәрдән. Аларның бүгенге финалга җиңүчеләр анда 60 җиңүче. Чөнки ни өчен күп дип сорау туарга мөмкин. Без 5 номинация буенча тикшерәбез. Һәм 4 яш төркеме буенча. Шуңа күрә ул безнең берәр-берәр урын белән шулай килеп чыга. Бүгенге тантанага 40 лап бала килде. Бер өлеше объектив сәбәпләр аркасында Татарстаннан менә килергә аларга шактый катлаулы булды. Шуңа Татарстан балалары бүген юк. Калганнар монда җыелды. Һәм укытучылар, ата-аналар да бар. Без ковид чорында бераз туктатып торган идек. Нигездә һәр вакыт финалны шулай зурлап үзебездә университетта үткәрә, электә үткәрә идек. Менә торгыздык инде без аны.
Хөрмәтле дуслар, бу урында бераз бүленеп, сезнең игътибарыгызга реклама тәкъдим итәбез. Безнең белән калыгыз, кызык булачак. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны дәвам итеп, Башкортстан татарларының февраль-март айларында эшләгән эшләренең бер өлешен генә күрсәтүебезне дәвам итәбез. Уфаның 65-нче татар гимназиясының 11-нче сыйныф укучысы Илдан Калимуллин җанлы сүз иҗади осталык лабораториясе проекты кысаларында фәнни мәкалә язып, беренче дәрәҗә диплом белән бүләкләнде. Татар теле минем тормышымда зур урын алып тора, чөнки мин татар гаиләмдә тудым, татар гаиләдә яшим, татар мәктәбендә укыйм. Татарча язу миңа җиңел. Чөнки мин беренче класста ук татарча язам, шундый мероприятия мин елда катнашам, монда әле беренче мәртәбә җанлы сүздә. Дүртөйле районы Мәскәү авылыннан килгән Әлфия Мөхәммәтҗанова Алсу исемле хикәя язып катнашкан. Үзе дә татар телендә китаплар укырга ярата ул. Мин яратам авторны Мәҗид Гафури, Габдулла Тукай, Абдулла Алиш. Мин бу конкурска әкият яздым. Аны исеме Батыр Мәүҗән. Бүген конкурска икенче место алдым. Бу конкурс мәрә нык оқшады, подарклары да нык кыйбат булды. Һәм икенче елда да участвуйтам. Җанлы сүзне җанландыручылар арасында елда бу бәйгедә укучыларын катнаштыручы Бәләбәй шәһәре татар гимназиясының татар теле һәм әдәбияты укытучысы Лүзия Фәттәхова да бар. Бу конкурс балаларны иҗади фикерләргә өйрәтә, иҗади эшкә җәлеп итә, аларга мотивация булып тора. Җиңүчеләргә дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Укучыларны конкурска әзерләгән укытучылар да игътибарсыз калмады. Бәйрәм студентлар тарафыннан әзерләнгән мәдәни программа белән үрелеп барды. Алдагы елларда конкурста катнашучылар саны тагын да артыр һәм аның киләчәге шулай ук яхшы булыр дигән ышанычта оештыручылар. Якын көннәрдә Бөтендөнья татар конгрессы Казанда һәм Кукмарада 12-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уздырды. Быел әлеге җыенга Россия Федерациясының 40 регионыннан, шулай ук Татарстаннан 800 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелды. Әгәдәттәгечә Башкортстаннан бу форумда катнашыр өчен иң зур делегацияларның берсе барды. Бунда Башкортстаннан авыл эшмәкәрләре, димәк, мол үрчетүчеләр, җир эшкәртүчеләр, үлән чәйләре эшләүчеләр һәм башкалар җыелышып барды. Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге җитәкчесе Альфред Дәүләтшин канатасында булган делегация дәртләнеп, шәмләнеп, үзләренә бик зур ниндидер файда, фәһем алып кайттылар бу чарадан. Рәхим итеп, тулырак материалны карап үтегез. Башкортстаннан килгән делегатлар арасында быел конгресс оештырган чараларга еш йөрүчеләрдән тыш Казанны һәм мондый форматтагы форумны беренче тапкыр күрүче эшмәкәрләр дә булды. Россия төбәкләрендә җитештерелгән товарлардан торган күргәзмә ярминкәдә милли кием, милли аш-су, милли сувенирлар, сәламәт яшәү рәвеше һәм башка юнәлешләрдә Башкортстан осталары да үз продукциясын тәкъдим итте. Башкортстаннан килүчеләр көннән-көн арта, һәм алар бик нык актив катнашалар, һәм Татарстандагы иткә караганда Башкортстандагы ит тәмлерәк. Чөнки үлән төре Башкортстанда байрак, анда кымыз да татлырак, балдагын томак төбен кырып-кырып ала. Татар конгрессы белән эшләй башладык. Алар безгә иҗади коллективларга менә шундый милли костюмнар заказ итәләр инде. Быел инде менә 12 коллектив, Алла бирса инде 12 коллективка тегәбез. Әле безгә әле шундый беренче ел инде монсы Австралия бирделәр. Шуннан Италия, Казахстан, шул коллективларга инде Алла бирса тегеп бирергә исәп бар. 20 елдан артык ит продукциясе белән шөгыльләнүче Галимовлар гаиләсе бүгенге көндә Шоран районында үз кафеларын һәм кибетләрен булдырганнар. Күптән түгел итне ыслау, каклау кебек үзләре өчен яңа һөнәрен дә үзләштереп киләләр. 20 ел ит белән шөгыльләнәбез менә. Тутырмалар бар менә безнең капшоны казылыклар бар. Әтисенең эшен дәвам итеп, бал кортлары продукциясе белән сату алу итүче Туймазы районы эшмәкәре Эльвира Миңнегалиева үз кибетләрендә бал, кәрәздән җитештерелгән эшләнмәләр дә сата. Үзебез чыгарабыз, кәрәс. Үзебез пасека тотабыз, сатабыз, үзебезнең магазинабыз бар. Кыш үсте дип тормыйча, ягып җылытылган теплицаларда бакча җиләге үстерүче Дмитриевлар гаиләсенә бу һөнәрләре шулай ук әтиләреннән калган. Җиләк үстерәбез, кура җиләге үстерәбез.
Олмалар өзіне отырттық мына бұйылда. Бізді азерлар бар, азер үкірінде балық ұстырабыз. Шифалы үләндерге бой болған Мияке районында жиылған үлән шейләрі, Бәлебей районы жилек жемішінен әзірләнген қоқылар да тәқдим етті түрлі регионнан жиылған қонақларға Башқұртстан делегациясы. Жаным яратқан, хәм өз тілеген ішім, хәм еш буынны, кішілеріні сәу-сәлемет көресім келе, хәм алар пакетлі шейлер орынна шушы шифалы шейлеріні сайласынлар еді. Қыш күні біз тұндырып құйылған жилек жемішлер бар. Шылай оқ, кебетлерден алабыз апельсин, лимон, шыл жилек жемішлер білен дәшлейбіз. Жиын делегатлары Ленин есімдегі мәдәни ял ету комплексында Россияның Татар ауылылары ассоциациясы рәйісі, Туймазы районында ошы хауада орнашқан этнографик үзәк жетекшісі, композитор Фәнер Галимов юбилейіне бағышланған ижат кешесін қарадылар. Кеше қысаларында Бабай отары картиналар көргәзмәсі де тәқдим етілді. Татарстанның алдыңғы районнарының бірсі Кукмара районына барлығы 6 маршрут белгіленген болып, Башқұртстан делегациясын ең башлап Донлықлы Уахит ауылы халқы қарсы алды. Күн дәвамында Вахитта һәм Кукмарада бирідәге татар ауылларының комплексы үсеше белән танышты башқұртстанлылар. Форумда алынған қызықлы мәғлүмәтләр, яңа юнәлештәге эш төрләре һәм технологияләре турында белемнәр, яңа эшлекле бәйләнешләр һәр бер эшмәкәр белән кала, ди Башқұртстан делегатлары. Иң зур файда бу беренчедән Татарстанның көчле предприятияларын, көчле төбәкләрен күрү, икенчедән әлбәттә ул оралашу башка Русияның башка төбәкләреннән дә чыгышларда да быйыл әйтеп китәргә кирәк, пленар утырышы да бик көчле булды. Өч көн дәвамында Казанда һәм Кукмарада узучы 12-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре форумы да озагына якынлашты. Иң зур делегацияларның берсе булган Башкортстан делегациясы да бу форумнан фәһем, шәм, дәрт алып, рухланып, инде үз җирлегебездә дә рәхәтләндереп эшләрләр, эш күрсәтерләр дигән өметтә калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле дин кардәшләр, шуның белән Башқұртстан татарларының эшчәнлекләрен бер аз гына сезгә күрсәтеп үтүгә багышланган тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Инде әйтәсе килгәнем шул. Үз динебезне, телебезне кадерләп, башкаларны хөрмәт итеп, алдагы көннәрдә дә бәхетле, сау-сәләмәт булып, барыбызга да яшәргә язсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.